Җәмәгать бүген 12 ноябрь. Менә сезгә бер кыскача гына видео төшереп алмакчы булам. Нәрсә дип әйтәм инде. Дебет баянын механизм кешесен килеп, клапаннарын алыштырганнан соң менә шундый резонаторлардагы тавыш бөтенесе дә диярлек бузылган. Шуның өчен тышкы ягын, тышкы тавыш чыгаручы голос диләр инде, менә бу телләрен тигезләп чыктым. Тышкы дим күренеп торганнарын. Хәзер менә безгә иштәгеләрне эшләргә кирәк. Мәсәлән, иштәгеләрен ничек настроить итәргә, нинди корал белән, шуны тиз генә күрсәтеп алам. Вот. Хәзер башта тикшерәбез. Мәсәлән, куябыз. Тикшерәбез менә прибор белән. Безнең күтәргәндә 0-га чыга. Монда күренә дип уйлыйм. 0-га чыга. Ә менә төшергәндә күрекне, довышканы дип әйтик инде. Төшергәндә безнең именно иштәге телләр эшли башлый. Шуның өчен без аны башта иштәге мин клапанны берсен җабам. Менә бу залогны җабам. Эткәндә аннан икенчесен җабам. Сезгә күренер өчен менә булай бармак белән инде. И монда карыйбыз стрелкага. Ничәгә отклонение 0-дан. Беренчесен күтәрдек, менә күрәсез тышкы тел әйбәт 0-ны күрсәтә. Ә хәзер безгә төшергәндә карарга кирәк теге як телне, менә микрофон яткан якны. Карыйбыз бу 20-гә артык. 20. Значит, без булай әйтәбез. Моның клапанын алабыз, проемный залогын алабыз. Вот, әкрен генә алабыз. Аннан аны нишәтәбез. Менә мондый корал белән телне иштән күтәрәбез. Без белән дип әйтик инде, корал дип әйтү бик каты. Шуннан безгә кирәкле кадәр снимай итәбез. Снимай итәр өчен менә мондый специаль эшләнгән минем корал бар. Менә включатель шулай, отключатель. Бу алмаз диск дип әйтик инде. Мин аның белән матур гына итеп тиз генә кырып алам. Вот. Күрәсез, ителде, ышкылды. Вот. Хәзер тикшереп карыйбыз. Ничек үзгәргән безнең кайсы якка тавыш. Прибор күрсәтә безнең. Микрофон включателгән, прибор включателгән. Хәзер без бу як клапанны, бу як залогны җабабыз. Күтәргәндә түгел, төшергәндә тикшерәбез. Менә мин кулны чыкка. Менә 0-га әйләнде, күрәсез. Бер мәртәбә тикшердек, кырып алдык, тиз генә 0-га әйләнде. Хәзер нишәтәбез? Хәзер тиз генә дип инде әз генә без бу залогны прокатывать итәбез шулай. Вот. Матур гына итеп, чтобы күннең бөкрәюләре бетсен, тигез ятырга тиеш бит ул. Эластичность югалмаска тиеш, югалтмаска. Менә без күренеп торган клей урыны бар. Шуннан әз генә күбрәк итеп сөрттереп алабыз клейга, канцелярский клейга. И ябып куябыз. Анда бик аккуратный эшләргә кирәк инде бу. Эшне эшләгәндә, таши иткәндә, кырыйга, бигрәк тә кырыена алюмин менә бу планкаларның дип әйтик инде, бу кусковой планкаларның кырыена тияргә тиеш түгел диск. Моның өчен бик аккуратно, бик матур итеп, сак итеп эшләргә кирәк. Шуның өчен менә хәзер залогны, залоговый клапанны ябыштыргач, тагын бер кат тикшереп карыйбыз. Күтәрдем. Сезгә күренсен өчен моны
әзрәк bu якка әйтәм. Бу залогын жабам минем яктагы. Менә 0. Күрәсеңме 0. 0 гаиләдә. Залогын жапкач та үзгәрмәде. Рәхмәт. Туганнар, дуслар, видео караучылар, минем видеоларны кемгә ошый, менә шулай әкрен генә кемнедер үзебезнең халыкны, татарларны хезмәткә өйрәтү юнәлешендә әкрен генә эшләрбез. Бу корал белән тышкы ягын да эшләп була. Тышкы ягын мин буны каменен плоскийны снимай итеп, обычно менә мондыйны куям. Тышкы ягын тигез итеп, бу тигезрәк тә эшләүдә. Мондый дискның, тар дискның кирәге юк, эшкә керер өчен генә кирәк бу. Эшкә керер өчен. Шулай итеп без алга таба барлык кусковой планкаларны матурлап, шушы частотный регистратор белән дип әйтик инде, тонометр белән дип әйтик микән инде, настраивать итеп чыгабыз. Аннан соң гармунга, баянга куеп уйнап карыйбыз. Уйнаганда күрсәтәләр тагын общий. Уйнаганда корпуска кергәч, кайсы бер телләрне әз генә төзәтеп алырга туры килгәли. Ул эш инде ничек дип әйтим, анысы ахырда эшенә торган эш. Менә шундый хәлләр. Урамда бүген кояш чыкты, матур. Төнне 1-2 градус салкын булса да, көндез 5-6 градус җылыга кадәр була дип һава торышын әйтеп торалар. Шуның өчен сау булыгыз, исәнлек, саулык теләп, матур тормыш теләп, Вәкил бабай сәлам әйтеп кала.